Дония Гайнетдинова. Әллә. Завод капкасы төбендә сезне бер карчык көтә дигән хәбәрне ишетүгә Фәрхәтнең йөрәге шәншеп алды. Зиһене чуалды, күз аллары караңгыланды. Беравык шулай әсәренеп басып торганнан соң тиз генә пропускын күкрәк кесәсенә салып чыгу юлына атлады ул. Кем булыр икән? Көтәр кешесе дә юк. Әллә күңеленнән 100 төрле уй сорау узды. Каравылчы бүлмәсе ишек төбендә йөзгә биткә яшен төгәл генә билгеләп булмаслык бер карчык басып торуын күргәч, куырып алгандай яне тәне шымырдап китте. Карчык Фәрхәтне күрүгә кулындагы төенчеген күкрәгенә кысты. Күзләрен аска иеп, "Нихәл, улым?" дип җайсыз гына исәнләште. Фәрхәт ни дип тә җавап кайтара алмый сүзсез калды. Карчык шул кадәр бетеренгән ки, йөзендәге бәрелү сугылудан калган җөйләр аны тагын да шыксыз итә. Авыр күз кабаклары астыннан төссез күзләре тагын да тоныклана бара кебек иде. "Әллә танымадың инде, улым? Бу мин?" Карчык сүзен дәвам итә алмады. Әле тамагындагы төерне йотып җибәрә алмый азапланды. Әле әйтер сүзе тиз генә табылмады. Аннан төенчеген җиргә куеп, үзе дә шунда чүгәләде. Мин зур гынахлы синең алда, улым. Кичермәссең шул инде, дип Фәрхәтнең балтырларына чытырдап ябышты. "Торыгыз тизрәк, кеше көлдермәгез", диде Фәрхәт. Карчык мүкәли торды. Иң башлары авыр йөк күтәргән кебек суырылып төшкән. Арка бөкресе дә үткән тормышының бик үк балдан майдан булмаганын әйтеп тора сыман. Менә алар бер-берсен 30 елга якын күрмәгән ана белән бала ниһаять күзгә күз очрашты. Фәрхәт хәтер яңартырга теләп күтәрелеп күккә карады. Баш очында гына бер кыш тавыш биреп алды. Нидер искәртә сыман иде ул. Күк йөзе зәп-зәңгәр. Ләкин ул зәңгәрлекне Фәрхәт кенә күрде бугай. Карчык калтыранып, яргаланып беткән куллары белән улының кулына үрелде. Мин улым килә алмадым шул. Алдакчы булдым. Көткәнеңне дә белдем. Сыңардым, улым. Карчык үз алдына сөйләнә. Фәрхәт аның изек җөмләләрен ишетә дә кебек, ләкин йөрәге кабул итә алмый. Әнисе ташлап киткәндә аңа нибары 3 яшь иде. Елады ул. Әни дип көне-төне елады. Шулай да берникадәр вакыттан соң килеп, "Мин сине өйгә алып кайтырмын, улым, көт яме" дигән сүзе ничә елларым сындырып торды. Күз яшьләренә була көннәр, төннәр, айлар, еллар елады Фәрхәт. Нәфрәт ачу сакламады. Бүген булмаса иртәгә килер дип тоташ 10 ел көтте. 10 ел буе сабый күзен тәрәзәдән алмады. Хай, бик күп гомер иде бит ул аның өчен. Әлеге уй кичерешләре Фәрхәтне еракта калган үткәннәргә алып кайтты.